Салам кызлар. Сәлем. Бүген бездә кунакта нәфис гимнастика буенча Татарстан җыелмасы. Кызлар Россия беренчелегеннән җиңү белән кайтканнар. Сәлем кызлар, котлыйбыз. Сәлем, рәхмәт. Бездә сезнең чыгышыгызның видеосы да бар. Тамашачылар да күрсен әле. Әфәрин кызлар, искиткеч матур чыгыш. Караганда җиңел тоелса да, тасма белән чыгыш ясау иң авыры диләр. Бу чыннан да шулаймы? Да, мы согласны с тем, что лента является самым коварным предметом. Ей нужно непрерывно работать, и скорость ленты должна быть оптимальной. Слишком вялые, либо слишком быстрые и резкие движения могут привести к завязыванию узлов и другим ошибкам. Аңлашылды. Яхшы. Сез Россия беренчелегендә көмеш медаль алгансыз. Анда ничә команда катнашты? Җиңү авыр бирелдеме? Без Россия беренчелегендә көмеш медаль яуладык. Анда бик күп команда катнашты. Финалга иң көчле 8 команда чыкты. Шуңа күрә без бик тырышып, матур итеп чыгыш ясадык. Әфәрин кызлар. Татарстан җыелмасына ничек эләгергә? Берәр нинди стандартлар бармы? Яшь, буй, авырлык турында әйтүем. Да, конечно, у нас есть отборы, куда приходит более 60 человек. Наши тренера отбирают как и по внешнему виду, так и по характеру. Мы все должны подходить друг к другу, быть более-менее одинаковые и в физическом плане, и психологическом. Кызык икән. Яхшы. Авырлык дигәннән, фигуралы шоуда артык 100 грамм да үзен сиздерә диләр. Гимнастикада да шулаймы? Каждый 100 грамм влияет на исполнение элементов. Если не соблюдать вес, то могут пойти травмы. Также внешний вид команды тоже зависит много от веса. Быть презентабельными. Димәк, сез ял вакытында да диета тотасыз? Мы можем позволить себе немного расслабиться в отпуске, но тоже нужно знать иногда меру, и лишний вес тоже тем самым приводит к травмам. Тренировкалар вакытны күп аламы? Көненә ничә сәгать шөгыльләнәсез? Тренировки у нас занимают довольно много времени. Обычно мы тренируемся по 4 часа, но если идет подготовка к соревнованиям, то у нас 2 тренировки в день по 3-4 часа. Бигрәк күп. Командада мөнәсәбәтләр нинди? Да, конечно, мы дружим в команде, мы общаемся как в спорте, так и в свободное время. Всегда поддерживаем и помогаем друг другу, ведь без хороших отношений в команде сложно добиться поставленных целей. Дөрес, килешәм. Киләсе сезонга нинди планнарыгыз бар? На следующий сезон у нас поставлены уже цели. Первая из них — это выступить на всероссийских соревнованиях «Надежды России» и войти в тройку в многоборье. А в следующем сезоне уже постараться выполнить мастера и хорошо выступить на чемпионате России. Кызлар, сезгә бары тик уңышлар телибез. Киләчәктә дә шундый зур җиңүләр алып кайтыгыз. Рәхмәт. Дуслар, ШНТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.